Узган елны килгәндә дә алай түгел идегез, өченче елны килгәндә дә алай түгел иде. Быел инде менә күзгә күренеп торасыз. Һәрберегез бишәр елга яшәреп киткәнсез. Чынлап. Йо, бу алкышлар миңа түгел, бу Путин бабайга. 5 елга яшәртте дә куйды барыбызны да. Мондый скорость белән барсак, ә? Киләсе елга тагын бер 5 ел өстәсәләр, безнең вакытка ул пенсия вообще не светит тор инде. Булса да ограничение 90 яшь булыр. Анда шул бер-беребезгә тотынып кына барыбыз инде эшкә. Ул инде өйдән чыгып китүен китәрсең. Әйе, ну менә кая барганыңны, кире кая кайтырга икәнен. Анда бер ярдәмче кирәк була инде. Желательно пенсиядә булмаган. Ана бер бабайга 80 яшь тулган. Үз, бу бәхетле карт вакытында пенсиягә чыккан, уч тутырып үзенең 8 мең ярымын алып яши. Ну, үзен бер дә бабай дип әйттерәсе килми. Энергичный, дәрт итеп хис итә үзен. Аптырагач врачка барган докторга. Доктор, улым, менә мине кара әле. Менә минем үземә 80 яшь. Но мин үземне бер дә 80 яшьлек итеп хис итмим. Үземне егетләр кебек тоям. Әле мин улым алай гына да түгел. Мин бит әле яшь кызлар артыннан да чабам дип әйтә ди. Бабай, 80 яшьтә яшь кызлар артыннан чапкач, әйбәт бит инде. Эй, улым, әйбәт икәнен үзем дә беләм. Тик менә ник чапканымны хәтерләмим бит дип әйтә ди.